Мен сезнең чыгышларыгызны күзәтәм дә, һәм миңа калса, сез аеруча да ярату хисләре белән үзебезнең милли көйләребезне уйныйсыз кебек. Сәхнәгә чыгып татар костюмнарыннан шулай скрипкада соло уйнасалар, мин бик сөенәм генә. Кичкенәдән шушы туган телебездә сөйләшеп үскән бала, үскәчтен үз балаларына шулай ук татар телен өйрәтер. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көннәр теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүген халыклар бердәмлеге көнендә бездә искиткеч кунак, халкыбызның йөзе кашы, Муса Җәлил исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Камал театрының оркестр музыканты Динә Закирова. Хәерле көннәр, исәнмесез Динә, хуш килдегез. Исәнмесез Гөлүсә, исәнмесез хөрмәтле тамашачылар. Шушындый матур бәйрәм көнендә сезне сәламләүебезгә ихлашабыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Сезне һәм барлык телевизор караучы тамашачыларыбызны әлеге бәйрәм белән котлыйбыз. Илләребез тыныч, күкләребез аяз булсын дигән теләктә калабыз. Динә, әңгәмәбезне башлар алдыннан сезнең турында, сезнең иҗатыгыз хакында сюжет карап бетәргә тәкъдим итәм. Игътибар экранга. Башкаралар. Скрипкада Галескер Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры оркестры артисткасы Динә Закирова. Яршаллы мәдәният сәнгать өлкәсендә талантларга бай шәһәр. Алар арасында танылган скрипкашы, искиткеч музыкант Динә Закирова да бар. Динә үзе шәһәрдә туып үскән, тик әти-әнисе мөслим ягыннан булганлыктан, бала чагының күп өлеше авылда узган. Әти-әнисе сәнгатьтән ерак кешеләр булса да, мәдәнияткә, җыр музыкага гашыйк, әнисе скрипка авазын үлеп яраткан. Үзе дә уйнарга хыялланган, тик авыл җирендә мөмкинлекләре булмаган. Шуңа нәни кызчыкларын музыка мәктәбенә, скрипка сыйныфына укырга биргәннәр дә. Әнисе дә үзенә скрипка сатып алып, Динә белән бер рәттән этюд, гамманы өйрәнгән. Әни консерваториядә белем алу турында хыялланган. Мин әлеге уку йортын тәмамлап, скрипкашы булып, аның хыялын чынга ашырдым дип сөйли Динә. 2009-2011 елларда Айдар Фәзрахманов җитәкчелегендәге Татар дәүләт фольклор ансамблендә хезмәт куя. Моны үзе өчен зур тормыш мәктәбе дип атый. Камал театрында исә Татарстанның халык артисты Фуат Әбүбәкиров үз канаты астына ала, оркестрда уйнау тәҗрибәсен өйрәтә. Динә Закирова Муса Җәлил премиясе лауреаты. Бүген дә театрда эшли, сайлаган юлына, скрипкасына тугры кала бирә. Динә, сез чыннан да халкыбызның асыл кызы. Һәм әйтергә кирәк, сез һәр яклап уңган, булган, тырыш, талантлы шәхес. Скрипкада да бик оста итеп уйныйсыз. Татар аш-суына да сез бик оста. Һәм шул ук вакытта калфаклар белән дә шөгыльләнәсез дип беләм. Менә әлеге талантлар сезгә каян килә? Бу инде тырышлык нәтиҗәсеме, әллә инде сезгә тумыштан киләме? Уялтасыз Гөлүсә, мин карап торам, минме соң бу дип. Чыннан да бу бары тик минем эчке халәт, тышкы халәт, мин ничек бар шундый. Талант дип, бу тырышлык, талант кына әз монда, нәрсә беләндер кызыксынып китү, ул инде шуны җиренә җиткереп эшләү, бу канда, бу безнең нәселебездә, безнең әти-әниләр бик тырыш, хезмәт яратучан кешеләр булдылар, баралар. Аллага шөкер, шул максат куярга, максатчан булырга, инде шул максатларга ирешергә, төп девиз шул безнең, минем гаиләмнең. Менә үземнән чыгып әйтәм, менә мин сезгә карап чынлап сыкланам. Менә ничек барсына да өлгереп бетергә? Сез көн тәртибен ничектер билгелисезме? Бу бары тик баш белән дус булу дип уйлыйм мин. Барыбер ул ничектер көн тәртибе башта ничектер һәр нәрсәнең үз урыны бар. Кайчандыр бала белән вакыт үткәрү, шул баладан тыш инде эшкә бару, бөтен нәрсәнең үз вакыты була. Минемчә, бу инде бары тик эшке яктан тыныч булырга кирәк. Бар нәрсәдә үз урынына баса ул.
каушамаска кирәк шул гына. Менә агымдагы елда сезгә инде иң мактаулы бүләкләрнең берсе бирелде. Ул да булса Муса Җәлил исемендәге дәүләт премиясе. Менә әлеге бүләкне алганда нинди хисләр кичердегез? Мин әле ул хисләрне һаман да кичерәм, ышанып бетеп булмый, чөнки чыннан да иң дәрәҗәле бүләкләрнең берсе Муса Җәлил премиясе һәм без моның белән бик горурланабыз. Ирем артист Илнур Закиров белән берлектә алдык без бу Бер үк көнне шулай бит. бер көнне бер проект өчен һәм без моңа чиксез шатбыз. Форсаттан файдаланып җитәкчеләребезгә рәхмәт әйтәсебез килә. Безне әлеге премияга тәкъдим иткәннәре өчен, инде менә канатлар куйганнары өчен, шундый мөмкинчелек тудырганнары өчен без бик шат, бик сөенәбез. Безнең проект шундый дәрәҗәле исемгә лаек булганга без бик канәгать, бик зур рәхмәт. Дине, аннан соң мин сезнең чыгышларыгызны күзәтәм дә, һәм миңа калса, сез аеруча да ярату хисләре белән үзебезнең милли көйләребезне уйныйсыз кебек. Бу чыннан да шулаймы? Һәм күңелегезгә тагын нинди көйләр якын? Минем күңелемә үзебезнең татар халык көйләре якын. Беренче чиратта. Беренче чиратта әлбәттә мин башкаларын кызыксынып тыңламыйм, уйныйм үзем. Классикада уйныйбыз без, европача көйләрдә уйнарга туры килә. Әмма ләкин минем күңелдә татар халык моңнары, татар халык җырлары, чөнки мин алар белән тәрбияләнгән. Минем әнием баянчы иде. Ул татар көйләрен уйнап, мине шул татар мөхитенә әнием этәрде. Без аның белән инде җырлар китабын ачып, кайсы җырны алмыйк, шуны әни баянда уйнап, мин скрипкада, әни фортепианда, мин скрипкада уйнап, менә шулай үстем мин. Һәм бу бөтен көйләр минем күңелемдә, минем кулакта, мин нота белән уйнамыйм бу көйләрне, барысы да минем менә башымда. Мин аларны бөтенсен беләм диярлек, күп багажым күп, татар халык көйләренә мөкибән китәм инде мин. Менә сезнең үз юлыгыз, үз юнәлешегез бар. Ничектер сезнең юнәлештә эшләүчеләр башка юк кебек. Менә көндәшләрнең булмауы сезне әзрәк борчымыймы? Мин кичкенәдән үзем көндәшлек итмим. Бер кайчан да конкуренция дигән әйбергә кысылганым юк. Минем укыган вакытта да кемгәдер 5ле куйсалар, миңа 4ле булып. Мин бер вакытта да төшенчелеккә батмый идем. Мин һәр вакыт ниндидер менә кеше өчен сөенә белә идем. Һәм инде хәзерге үземнең иҗат юлымда да минем кебек менә татар көйләрен сәхнәгә чыгып, татар костюмнарыннан шулай скрипкада соло уйнасалар, мин бик сөенәм генә чыннан да. Кызганычка каршы андый талпынулар әлегә күренми, әмма ләкин мин бөтен иҗатым белән балаларыбызга ниндидер менә үрнәк күрсәтәсем килә, татар халык көйләрен, татар җырларын уйнагыз, аны халыкка тапшырыгыз дип, менә шундый максатым скрипканы татар уен коралы буларак пропагандалау, чөнки безнең бабаларыбыз, минем үз бабам да әле үз кулы белән скрипка ясап, ярминкәләрдә скрипка тартып йөргән булган. Шуңа да мин татарга хас скрипка, татарга хас уен коралы дип йөрим, әйтәм. Чыннан да Дине, бик матур эш башкарасыз. Сез бүгенге көндә Камал театрында хезмәт итәсез. Һәм әңгәмәләрегезнең берсендә сез мондый сүзләр әйткәнсез. Мин Камал театрына килгәч, менә бу бинада эшлим идем дип теләк-теләп, файдагы сулыкка акча ташлагансыз. Һәм чыннан да сезнең хыялыгыз чынга ашкан. Менә әлеге сулны тагын кулланганыгыз булдымы? Мин Аллаһ Тәгаләгә ышана торган кеше, һәм инде ул ысул минем бары тик уен гына булды. Һәм инде бу ниндидер очраклы рәвештә шулай туры килгән икән, бу Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән мөмкинчелек кенә. Бу әлбәттә минем акча ташлау ул шаярту, әмма ләкин менә туры килүе, мин Аллаһ Тәгаләгә бик рәхмәтлемен, мине шушы юл белән алып барып, чыннан да кичкенәдән хыялым Камал театры иде. Инде без Чаллыда үскәчтән Казанга барулар юк иде. Әмма ләкин менә Мөслимгә әби янына кайтканда без Зәңгәршәлне күрсәткән саен карап, йотлыгып, һәрбер авазын, һәрбер сүзләрен менә үзләштереп, шундый рәхәтләнеп карый идек. Инде мин Камал театрына кереп, оркестрга утырып Зәңгәршәлне уйнау минем өчен ниндидер менә табигый иде. Мин аны белә идем, чөнки кичкенәдән без Зәңгәршәл белән Камал театры спектакльләре белән тәрбияләнеп үстек. Телевизор аша булса да. Димәк, инде бу чыннан да театрга карата мәхәббәтегез көчле булган дигәннән килеп чыккан гамәлдер инде, шулай бит? Шулай. Мин хәтерлим, Камал театрының спектаклен беренче тапкыр Яршалыда училищеда укыганда
карадым, телсез күке белән килгәннәр иде. Ә минем кумир ул Рамил Тухватуллин. Һәм Рамил абый әлеге спектакльдә баш рольләрне уйный бит инде. Безнең җизни әйдә Рамил Тухватуллиннан автограф алабыз дип мине гримеркаларга алып кирип китте. Рамил абый, Рамил Чингизович миңа автографны куйгачтын, мин җылап җибәрдем, чөнки шуның кадәрле менә йолдызлар һәм мин шушы кешеләрне якыннан күрү бәхетенә ирешкәнмен. Һәм минем өчен бу бик истә калырлык вакыйга булды. Һәм шушы труппага килеп ләгү, әлеге артистлар белән бергә эшләү, бу минем өчен зур бәхет. Форсаттан файдаланып коллегаларыма зур сәламнар юлыйсым килә. Менә Динә соңгы елларда театрның оркестрында зур үзгәрешләр булды. Әйтик, яңа дирижер, шулай ук составы киңәйде һәм берсеннән-берсе матур проектлар пәйда була башлады. Менә әлеге үзгәрешләргә сезнең карашыгыз нинди? Әйе, бу елны безнең театр оркестрында бик зур үзгәрешләр булды. Яңа дирижер килде. Яңа дирижерны мин инде белә идем күптәннән. Ул минем курсташым Данияр Соколов, Данияр Мунирович. Без аның белән дус. Без бер-беребезне беләбез һәм инде миңа кыенлык китермәде аның белән ниндидер уртак фикер, уртак тел табу. Оркестрга килгәндә яңа музыкантлар бик күп. Элекке коллегаларым да эшли, шулай ук без бик дус, яшь кан килде дип әйтсәң дә була. Һәм инде яңа проектлар, әле күптән түгел генә шул проектларның берсе музыкаль спектакль булды. Рөстәм Яхинның 100 еллык юбилеена багышланган, шундый бик матур чара. Күбегез килгәндер. Инде бик әйбәт отзывлар булды әлеге концерт турында. Бу үзенә күрә музыкаль спектакльне безнең танылган режиссерыбыз, яшь режиссерыбыз Айдар Заббаров куйды. Әлеге спектакльдә оркестрга кушылып, Камал театры артистлары үзләренең җыр осталыкларын күрсәттеләр һәм бу минемчә бик уңышлы килеп чыкты. Хәзер әйдәгез шушы урында әлеге музыкаль спектакль турында сюжетта карап бетик. Игътибар экранга. Күренекле татар композиторы, Татарстан Республикасы дәүләт гимны авторы, СССРның халык артисты Рөстәм Яхинның тууына быел 100 ел. Шул нисбәттән Галиәскәр Камал театры театр, музыка, Яхин дип исемләнгән театральләшкән тамаша тәкъдим итте. Концертның режиссеры Айдар Жаббаров. Шул яшемә җитеп, әле Рөстәм Яхинның нинди масштабтагы кеше икәнен белмәгән идем. Инде бер ай шатнамы бер әзерләнәбез бүгенге кичәгә һәм шул Рөстәм абыйның аның турында истәлекләр укып, аның истәлекләрен укып, хатларын укып, аның нинди масштабтагы кеше икәнен аңладык артистлар белән. Һәм бүген менә тамашачыга аның турында сөйләмәкче булабыз. Без театрга килеп кергәндә концертның репетициясе гөрли иде. Камал театр оркестрының баш дирижеры Данияр Соколовны да шунда тотып алдык. Республика Татарстан очень богата своим классическим наследием классических композиторов. И так как театр Камала является оплотом национальной культуры, и на сегодняшний день мы имеем возможность, у нас есть хороший большой оркестр, мы взяли на себя такую задачу, непростую, сложную, как популяризация татарской национальной классической музыки. Шуннан да Рөстәм Яхин кебек күренекле шәхесләребез иҗатын еллар аша яшь буынга тапшыру милләт өчен изге гамәл. 400-дән артык җыр һәм романслар, күп санлы камера һәм симфония музыкасы әсәрләре иҗат итүче композиторыбызны онытырга хакыбыз юк. Но мы никак не могли обойти стороной его юбилей, 100 лет великому композитору. Это один из немногих композиторов Республики Татарстан, которого знают за пределами республики, его знает весь мир. Его романсы исполняются также и на других языках. Театр, музыка дип аталган проектлар чылбыры Рөстәм Яхин концерты белән әнә шулай башланып китте. Оештыручылар аны башка бик шәхесләребез белән дәвам итәргә җыена. Ни диек, уңышлы һәм дәвамлы булсын. Шуннан да менә әлеге музыкаль спектакльне тамашачылар инде бик яратып кабул иттеләр. Аның дәвамын безгә көтәргәме? Әлбәттә, мондый зур проект дәвамсыз булмый.
Әлеге концерт спектакльне сез, кадерле тамашачылар, 1 декабрь көнне Камал театрының зур сәхнәсендә күрә аласыз. Дине, аннан соң сез бит инде Камал театр сәхнәсендә артистлар белән берлектә дә чыгыш ясыйсыз. Әйтик, сезне бармы ришвәттән дә о спектаклендә күреп була иде. Һәм хәзерге вакытта килә ява, әтәч менгән шитәнгә спектакльләрендә күреп була. Менә артистлар белән бергә чыгыш ясаганда актриса булу теләге уянганы юкмы? Артистлар белән бергә сәхнәдә чыгыш ясау, син Сез бит инде актриса, анда ниндидер образда. син актриса дигәнне аңлата бит инде. Ул ничектер барыбер икенче төрле халәттә син, инде мимикаңда икенче төрле артистлар белән берләшәсең, бер дулкында буласың. Инде син анда музыкант кына түгел, инде актер сталыңда кушырга мәҗбүр буласың. Менә кайсысы җаваплырак? Театрда спектакль вакытында уйнаумы, әллә инде концертларда чыгыш ясаумы? Һәр нәрсәгә җаваплы карасаң, бөтен нәрсәдә җаваплы. Салкын караш булырга тиеш түгел бер кайчанда. Син оркестр чокырында утырасыңмы, сәхнәдә утырасыңмы, син профессионал, син бөтен нәрсәнең дәрәҗәсен белеп, үз җаена дөрес итеп башкарырга тиешсең һәм һәр нәрсәдә җаваплылык булырга тиеш. Мин үзем бик Җаваплы карыйсыз. җаваплы карыйм бөтен нәрсәгә. Дине, менә агымдагы ел Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы итеп игълан ителде. Шул уңайдан инде телебезгә кагылышлы сорауларда биреп бетәсем килә. Ничек уйлыйсыз, телебезнең киләчәге нинди булыр икән? Телебезнең киләчәге, Татар теле яшәрме? татар теле һичшиксез яшәячәк. Без моның өчен бөтен тырышлыгыбызны бирергә әзербез. Мин үзем, мәсәлән, гаиләмнән башлыйм бөтен нәрсәне. Кызым белән татарча сөйләшеп, кызымны татар гимназиясенә урнаштырдым. Татарча шигырьләр өйрәтәбез, җырлар өйрәтәбез. Инде минемчә кичкенәдән шушы туган телебездә сөйләшеп үскән бала, үскәчтен үз балаларына шулай ук татар телен өйрәтер дигән өметтә. Бар нәрсәдә үзебездән тора, гаиләдән башларга кирәк бөтен нәрсәне дә. Шул. Менә халкыбызда мондый мәкаль бар. Туган телен кадерләгән халык кадерле булыр. Менә әлеге сүзләр халкыбызның күңеленә сеңсен өчен нинди гамәлләр башкарырга кирәк? Шуны әйтеп үтәсем килә, бу мәкаль чынга ашыр өчен чыннан да бик зур гамәлләр башкарыла бүгенге көндә. Никадәр күп проект телгә багышланган. Инде бер ел тулайым елны шуңа багышлау бит инде ул зур күрсәткеч. Һәм инде минемчә бу җитәкчеләр тарафыннан зур бүләк халык өчен, тел өчен зур тырышлык бирелә әлеге мәсьәләгә. Һәм бу горурлык чыннан да мин татар булуым белән үзем бик горурланам. Инде ата-бабаларыбыз кем булу белән без шаҗараны беләбез. Без кемнең кем икәнлеген беләбез. Олыларны хөрмәтләп, бәләкәйләрне кадерләп яшибез. Минемчә күп кеше шулай тырышса, инде телебез югалмас. Телебезне югалтырга ярамый берничек тә. Алла бирсә. Дине, сез бит инде безгә бүген үзегезнең уен коралыгыз белән дә килгәнсез. Мөмкин булса, безнең тамашачыларыбыз өчен дә берәр матур көй башкарсагыз, бик рәхәтләнеп тыңлар идек. Гөлүсә, син бер сорау бирдең миңа, оркестрда үзгәрешләр бармы синең өчен дип. Оркестр үсте, дирижер алмашты һәм минем өчен яңалык, мин оркестр белән басып соло уйнарга мөмкинчелегем булды. Менә бу арада зур концерт булачак. Шунда мин инде Фасил Әхметовның Аккышлар киен башкарачакмын оркестрга кушылып. Сезгә дә бер өзеген уйнап күрсәтәм. Тыңлыйбыз.
Дине, бик зур рәхмәт сезгә. Сез тамашачыларыбызны үзебезнең моңлы көйләребез белән генә сөендереп калмыйсыз, сәхнәне дә нурландырып, һәр вакыт милли киемнәрдән чыгасыз. Менә әлеге киемнәрне сезгә кемдер тегеп бирәме? Сез аларның фасоннарын үзегез уйлап табасызмы? Менә шул хакта да сөйләп үтсәгез иде. Мин сәхнә образларыма, сәхнә күлмәкләремә бик зур игътибар бирәм. Һәрбер образы минем уйланылган, һәм ул шулай булырга тиештер дип уйлыйм. Артистлар шулай булырга тиеш. Чөнки сәхнәгә чыгу белән мин тамашачыларга игътибар итәм. Тамашачы сине аяктан башка кадәрле менә күзәтеп карап чыга һәм инде синең кыяфәтең шык булырга тиеш. Менә минем өчен шулай. Мин чөнки үзем дә барыбер карыйсың, кыяфәткә карыйсың. Артист кеше минемчә менә эталон булырга тиеш. Һәм инде сәхнә образларын тулыландыру өчен мин мәсәлән һәрбер образга ниндидер булса милли компонент кушырга тырышам, булсын ул калфак, булсын ул алка. Калфакларны менә үзегез дә чигәсез бугай. Әйе, үзем калфаклар ясыйм. Бу инде ниндидер дәрәҗәдә саранлыктыр. Чөнки берсендә менә шушы калфаклар модага кирип киткәчтен мин бик кызыккан идем. Мәйтәм, менә шушы калфакны кисәң, менә үсеп тә буйга да үсеп китәсең, ничектер үзеңнең милли ягыңны да ничектер ассызыклап үтер идең дигән кебегрәк бер калфак кулыма эләкте минем. Мин моны былай да тегеләй дә әйләндереп карадым да, кеше ясаган ничек мин ясый алмыйм дип, моны бик әйбәтләп өйрәнеп, инде икенче көнне иртәнге 5-кә кадәрле калфак ясадым мин. Хәтта минем ирем мин кухняда утырганда иртәнге 5 тулганда чыгып, син нишлисең? Минем шуның кадәрле менә ничектер анда кирип китеп, шундый сөенгән идем мин калфакны ясагачтан. Инде якыннарыма калфаклар ясап бүләк тә иткәнем бар. Ул ничектер кул белән ясалган, җан кергән бүләк кадерле дип уйлыйм. Шул коллекциямда калфакларым бик күп, 15-20 калфак бар. Һәрбер образга, һәрбер тукымадан теге күлмәкне кыскартасың, анда тукыма кала, шуннан ясап бик туры китерергә тырышам инде мин. Менә бер булганнан барда була дип сезнең кебек шәхесләр турында әйтәләрдер инде ул. Диңгә менә сез бит инде иҗатта актив кайныйсыз. Сезнең шәхси концертларыгызны безгә көтәргәме? Планнар бар, хыялда бар нәрсәдә, һәр нәрсә бит инде бу инде план белән генә шикләнми, бөтен нәрсәгә дә ниндидер матди чыгымнар кирәк бит инде. Бәлки киләчәктә булыр. Хәзер минем иң зур хыялым үземнең компакт дискымны булдыру. Минем инде 15ләп әсәрем бар. Шуларны туплап, берничә компакт диск яки флешка форматында чыгарырга. Бу инде хыялда һәм планда, Алла бирсә, бәлки булып та чыгар. Ләкин мин тырышам, эшлим. Һәм инде бу әлеге дискның форматы ниндидер менә шайтан туе дип әйтәләр бит әле аранжировкалардан читтә калып, без Ринат Валиев, Айнур Муратов исемле баянчылар белән, танылган баянчылар белән берлектә скрипка, баян композициялар яздырабыз. Инде монда ниндидер булса барабаннар, башка инструментлар юк. Менә табигый ничек бар скрипка, ничек бар баян. Безнең халыкка хас булган уен кораллары бит инде шуларда уйнап, татар халык көйләрен, татар милли көйләрен башкарабыз. Һәм тыңлаган кешеләргә бик ошый. Инде сезнең хузурыгызга да бәлки тәкъдим итәрбез әлеге проектны. Динә, без сезгә чиратыбызда зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Ни кызганыч, безнең инде шуның белән тапшыруыбыз үзенең ахырына якынлаша. Тамашачыларыбызга әйтерсезләрегез булса, рәхим итегез. Сезгә беренче чиратта Гөлүсә бик зур рәхмәт. Без сезне күзәтеп барабыз. Субханалла, тапшыруыгыз бик күркәм, инде дәвамлы булсын. Тамашачыларга сәламәтлек телисем килә, чөнки сәламәтлек зур байлык. Исән-сау булыгыз, очрашуларга кадәр. Бик зур рәхмәт сезгә. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыру булды. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булышам. Очрашуларга кадәр.